Васил бик яхшы малай була. Гаиләсе бай булганга, ул бер нәрсәдә дә мохтаҗлык күрмичә үсә. Көннәрдән бер көнне Васил футбол уйнарга дип площадкага бара. Шунда аның артыннан бер усал эт куарга тотына. Тар бер такырыкта эт аны куып тота һәм ул ташларга абынып егылып, хушыннан яза. Күзләрен ачкач, ул үз яшьләре чамасындагы бер малайны һәм аның әнисен күреп ала. Алар тырыша-тырыша аның яраларын эшкәртә иделәр. Этне куып җибәргәч, алар Василне өйләренә алып кергәннәр һәм аңына килгәнен көткәннәр. Васил аларга ихлас рәхмәтләрен белдереп торып баса. Шунда ул бу гаиләнең никадәр гади яшәп ятуларын күреп ала. Үз өенә кайткач, Васил тамагыннан ризык үтмәгәнен тоеп ала. Икенче көнгә әнисе әзерләгән ризыкларны пакетларга тутырып, ул үз коткаручыларының өенә таба юнәлә. Бергәләп төшкә ашны ашаганнан соң, алар арасында нык дуслык җепләре барлыкка килә. Васил чын мәгънәсендә якты күңелле, мәрхәмәтле бер малай булып чыга. Ул Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең түбәндәге хәдисенә муафиq рәвештә яши. Күршесе ач булып та, карны тук булган кеше мөэмин түгелдер.